паспорт в открытом виде. Когда переходим через рамку на рамку наступаем, рамки не задерживаемся, проходим. Чыгарылыш сыйныф укучыларының әти-әниләре махсус җиһаз аша узып бердәм дәүләт имтиханын тапшырырга килгәннәр. Өлкәннәр сынау алды контролен үтеп, бортик паспорт һәм ручка белән генә имтихан тапшыру бүлмәсенә узалар. Парта артына утырып, рус теленнән биремнәрне эшли дә башлыйлар. Имтихан өчен якынча 1 сәгать вакыт бирелгән. Во-первых, хочется сказать спасибо родителям, которые сегодня пришли на акцию. И я уверена, что после прохождения этой акции у них сложится определенное свое мнение. И придя домой сегодня, они действительно поговорят с своими детьми и скажут, что ничего страшного в этой процедуре нет. Главное – это знание, главное – это уверенность в своих силах и правильный психологический настрой. Әти-әниләр ЕГЭ тапшыра республика күләм акциясендә теләге булган һәркем катнаша ала. Сынаулардан әтиләр дә куркып калмаган. Венера Закированың улы чыгарылыш сыйныф укучысы, тиздән аңа бердәм дәүләт имтиханын тапшырасы. Шуңа күрә әни кеше баласын алдан ни көткәнен белергә теләп, башта моны үзе эшләп карарга уйлаган. Бу акциядә катнашырга килдем. Әти-әниләр бердәм дәүләт имтиханын бирә һәм балаларның ишки хәлен беләләр. Аннары кирәк чакта мин балага ярдәм итә алам. Киңәшләр бирә алам. Ата-аналар өчен бердәм дәүләт имтиханы акциясын Мәгариф һәм фән өлкәсенең федераль хезмәте оештыра. Ул 7нче тапкыр үткәрелә. Адилә Борханова, Денис Ипатов, Зей хәбәрләре.